Быйылгы корлыгыштан соң корсулары жыйылып, зур мәшәкать тудырды. Күп фатирлы йорт ишегалларында корсулары даими суыртылып тора. Районның МОЗ оешмасы төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе Мөслим авыл җирлеге белән килешү төзеде. Бердәм диспетчерлык хезмәтенә кергән хәбәрләр нигезендә әлеге оешмаларның техникасы авария хәлендәге урыннарга чыга. Ben kıranda suğa batmadı kana tege battı. Alar şansıp bilmem ben. Bizneki bir nindi su uzatıp olmadı. Şunda yakışı oldu. Eri bu İngiliz çorap koyganlar. Kişegene giderek parayı bu kişege su koya gittim mi kendi bu tırarayım. Tünne su üstü işegin tava degenleri topkan. Махсус бригада корсуларын экскаватор, вакуумник, мотопомпа кебек техника ярдәмендә җиңә. Суыртылган сыйыклык су юлларына чыгарыла. Көннәр җылыта башлагач корсуларда күзгә күренеп кими башлады. Ишегаллары ялтырап торган асфальт булганнар язгы кояш нурларында иркәләнеп кенә утыра. Быйылгы яз ничек килсә дә безнең урамнарга су төшмәде. Юллар әйбәт. Ботинкадан йөреп торабыз, Аллага шөкер. Бөтен җирдә коры, прогулкада йөрибез. Су баскан җирләргә суыртып торалар, машиналар йөреп тора, тракторлар йөреп тора. Bir kişinin de aptarap тұрғанын көргенім жоқ. Біздің орамlarda шип-шиста Аллаға шүкір. Şahsi yurtta yaşadılar, tarafbaşlarını sistettiler. Ondan günlerde yağmur yağdı, kar etti kadar. Bir gün içinde bir sudan kaçtı. Sularını kaçaytıp durarlar, sayın kırarlar. Yol җитү шатлыгын елда су басу куркынычы бозмасын иде. Күп фатирлы йортларда гомер итүчеләрнең киләсе язда да парковкага җыелган су белән көрәшәселәре килми. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.